Зифа Кадырова. Сенсіз келген язлар. Эй бу турмуш дегенің, тик турганда гүл юктан ләгишәсең дә китәсең. Бітті иртәңге назлы карашлар, матур сүзләр. Бер бит чаклы йомырка өчен талашып ят инде дип уйлады Фирая. Ачуы килгәнне әнисе алдында сиздермәскә тырышып. Шулай да башланган эш биткән эш. Балык та чистартылып бетте, табага да салынды. Ул кояш байып барган якка карап алды. Кырау төшмәсә ярар иде. Бигрәк кып-кызыл. Алмагачлар чәчәк ата. Булган үпкәсе дә таралды. Яз шул. Кешенең үзеңенә түгел, күңелендә йомшарта. Газинур акрын гына кирип, чоландагы диванга ятты. Ул да язылган. Анасы дим. Авызга сиптертә торганны табып бир әле. Йөрәк кыса. Дигәч, йөгергәләргә тотынды. Тапты. Газинур шуны сиптерсә җиңеләеп кала торган. Күкрәк яна. Скорый чакырт. Ашыгыч ярдәм килгәнче нишләтергә дә белмәделәр. Маңгаена салкын тир бәреп чыкты. Фирая аны сөртә-сөртә ул тирнең шул чаклы салкынлыгына аптырады. Фираяның башыннан ут булып бер уй сызылып үтте. Кеше үләр алдыннан чистарына диләр. Куй, Аллаһым сакласын. Үзе юды, үзе шуны уйлады. Ул да түгел, эче йомшарды. Газинур башын тотып торган сеңлесенә акрын гына: "Мин китеп барам түгелме соң?" диде. Фирая ишетми дип уйлады бугай. Ашыгыч ярдәм килгәч тынычланды. Килделәр, коткарырлар, ничәмә тапкырлар шулай алып калдылар. Фирая хастаханәгә килеп җиткәнче иренең боз кебек башын тотып барды. Белгән дугаларын укырга тырышты, тик аларны да онытты. Эченнән Худайга ялварды. "Ходаем, ялгыз итмә, ярдәмеңнән ташлама." Газинурны алып кирип киттеләр. Каршыдагы ачык ишектән Фирая барсын да күреп торды. Тик янына кирип, аның янында кайнашкан табибларның ачуын китерүдән курыкты. Иренең карашы аңа төбәлгән иде. Күз белән аңлашырга тырыштылармы соң? Бер олы яшьтәге табиб килеп кул куярга кушты. "Ирегез авыр хәлдә, операциягә алып китәбез" диде. Бер йөрәккә 2 тапкыр операция ясамыйлар дигән уй кирип калды башына. Газинурны каталка белән аның янында операционныйга йөгерттеләр. Ә ул артыннан йөгерсәм куркытырмын дип уйлап, бөтен булган көчен туплап басып калды. Газинур күздән югалганчы карашын хатыныннан алмады. Күп тә үтмәде, улы белән кызы да килеп җиттеләр. Бөрüşеп, кечерәеп калган әниләрен кочаклап алдылар. Ә ул әллә үзен, әллә балаларын юатырга теләп: "Монда килгәч үтермәсләр. Аллаһы бирсә бар да яхшы булыр", дигән булды. Әллә озак, әллә бик аз вакыт үтте. Алар янына яшькелт киемнән ир-ат заты чыгып: "Хәлдән килгәннең барсын да эшләп карадык. Коткара алмадык", диде.